Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. Вирус шигенә, шикләүләр йомшара. 65 яшьтән өлкәннәр өчен үз изоляция тәмам. Фанфуриклар һаман сатуда. Алкоголь инспекциясе белгечләре сәүдә урыннарын тикшерде. 6 литрга якын спиртлы сыйкча кулланудан алынды. Мәктәп укучыларына нинди меню тәкъдим ителәчәк? Ризыкларны ата-аналар да авыз итеп карады. Татарстанда яшәүче 29 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның яңа очраклары теркәлмәгән. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 26 августка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 6367 очрагы теркәлде. Аларның 5207-се терелгән, 43-е узган тәүлектә. Татарстанда 65 яшьтән өлкәнрәкләр өчен үз изоляция режимы тәмам. Исегезгә төшерәбез, әлеге яшь төркеме COVID-19дан аеруча зыян күрүчеләр арасында иде. Медучреждениеләр эшендә дә үзгәрешләр бар. Пандемия чорында ковид госпитале сыйфатында эшләгән 2-нче номерлы шәһәр хастаханәсендә бала тудыру йорты эшен яңадан башлап җибәрде. Беренче булып Чаллыда ковидлы профилен 5-нче шәһәр хастаханәсенә алдылар. Аның артыннан сугыш ветераннары өчен госпиталь элеккеге режимга кайтты. Яңа уку елында укучылар нәрсә белән тукланачак? Әти-әниләр һәм шәһәр мәктәпләре вәкилләре меню белән танышты, ризыкларны авыз итеп карады. Мәктәп туклануы предприятиесе экскурсия оештырды. Тулырак мәгълүмат безнең сюжетта. Быел укучыларны төшке аш белән тәэмин итү буенча тендерда кабат мәктәп туклануы комбинаты отты. Ата-аналарга һәм мәктәп вәкилләренә иттән фарш әзерләүләрен, коймак пешерү барышын, азык-төлек саклауларын күрсәттеләр. Очень современное оборудование моментально производит охлаждение наших готовых блюд. Бу елның төп яңалыгы Россия президентының башлангыч мәктәп өчен түләүсез туклану турындагы указы. Моңа кайнар иртәнге аш, икенче аш, җиләк-җимеш, салатлар һәм эчемлекләр керә. Менюдан әти-әниләр дә авыз итте. Вполне очень вкусно. Мне понравилось. И пельмешки, и мясо очень мягкое. Я очень рада, что у нас есть такой комбинат. Второй в России, замечательно. И рада, что наши дети будут питаться одинаково. Ата-аналар һәм мәктәп вәкилләре һәр ризыкка бәя куйды. Шулай ук махсус анкетада үз теләкләрен һәм искәрмәләрен кертте. Җитештерүче аларның барысын да исәпкә алырга вәгъдә бирде. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Россия хөкүмәте карары белән сәнәгатькә ярдәм итү буенча яңа институт Халыкара технологик үсеш фонды эшли башлады. Фонд эшчәнлеге технологик чишелешләр трансферы проектларына һәм алар нигезендә булдырылган производстволарны локальләштерүгә ярдәм итүгә юнәлдерелгән. Фонд тарафыннан тематик юнәлешләр билгеләнгән. Алдынгы машина төзүше һәм приборлар төзү, социаль әһәмиятле индустрия товарлары җитештерү һәм ресурсларны сак куллану технологияләре. Фонд ягыннан ярдәм күләме 300 миллион сумнан 1 миллион сумга кадәр. Фондның проект компаниясендә катнашу өлеше 49%-ка кадәр. Әлеге программа кысаларында проектларны финанслау өчен алынган акчалар махсус җиһаз, шулай ук технологияләрне адаптацияләү өчен кирәкле инженеринг сатып алуга юнәлдерелергә мөмкин. Дәүләт алкоголь инспекциясының Чаллы контроль инспекция бүлеге белгечләре 20 һәм 21 августта 4 сәүдә объектында 2 төрле билгеләнештәге спиртлы продукция сатуда булуын ачыклады. Нәтиҗәдә 57 флакон спиртлы сыйкча конфискацияләнгән. Белгечләр аны куллану агулануга китерергә мөмкин. Шул исәптән үлемгә дә дип искәртә. Әлеге объектларда сатылган 1 флакон спиртлы сыйклыкның бәясе 60 сум тәшкил иткән. Барлыгы 6 литрга якын продукция хуҗасыннан алынган. Әлеге фактлар буенча административ тикшерү алып барыла. Шәһәрнең картиналар галереясында сотворение сәнгать проекты кысаларында күргәзмә ачылды. Проект президент грантлары конкурсында җиңүче булды. 2 миллион сумнан артык акча атты. Күргәзмә ТАССР төзелүнең 100 еллыгына багышлана. Выставка по итогам всероссийского пленэра, симпозиума, сотворения, который проходил в Казани в течение 10 дней. Рәссамнар күргәзмәдә барлыгы 80-нән артык эш тәкъдим итте. Күргәзмәне үткәрү идеясе Кырым минем йөрәктә төбәк ара проектын гамәлгә ашыру барышында туа. 5 ел дәвамында Татарстан рәссамнары Кырымда 15 күргәзмә оештыра. Анда республикабызның традицияләре һәм мәдәнияте белән таныштыралар. Россия рәссамнары Татарстан матурлыгына илһамланып, яңа сәнгать әсәре иҗат итү өчен республикада булдылар. Практически задействована вся Россия была.
и до сих пор звонят художники с благодарностью за то, что они сумели побывать в Казани, в которой мечтали побывать давно, и написать те места, о которых они слышали, которые видели только по телевизору и которые сейчас есть вот в этой экспозиции. Шоулда күргәзмә 16 августтан эшли. В конце июля его презентовали в галерее современного искусства, и в дальнейшем планировалось 10 городов по республике Татарстан, чтобы эта выставка экспонировалась. И мы первый город, который принял эту выставку. Чоллар рәссамнарның эшләре белән 30 августка кадәр таныша ала. Картиналар шулай ук социаль челтәрләрдә дә тәкъдим ителгән, килүчеләрдә битле кию сорала. Лилия Гатина, Диана Малярова, Сергей Кищенко, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Внимание! В выставочном центре «Экспо-Кама» с 7 по 30 августа выставка-продажа индийских товаров. Индийские товары в выставочном центре «Экспо-Кама». 0+. Массажное кресло Ямагучи X создано, чтобы полностью изменить представление о массажных креслах. Первое в мире кресло с двойным массажным механизмом. Система сканирования, графеновая технология прогрева. Ямагучи. Touch of the future. Внимание, садоводы! С 28 по 29 августа в ШШК пройдет выставка-продажа от новосибирского питомника. В ассортименте полукарликовые яблони, груши, вишни, новейшие сорта малины, смородины, жимолости, крупноплодная клубника и многое другое. Ждем вас с 10 до 18 часов.